14 сентябрь көне безнең кадерле атайыбыз Халитов Әхмәт Шәриф Хәбибколы улы 90 яшьлек гомер байрамын юбилейын билдәләй дип башлана. Юбилярның балалары язган тәбрикләр сәламе. Атайыбыз Күгәрсен районы Күгәрсен авылында туып үсә. Бүген дә ошо авылда гомер кисерә. Баласагы авыр хугыш елдарына тура килә. Атайы бөек ватан хугышына китеп, әйләнеп кайтмай. Шуңа күрә лә атайыбыз бәләкәйдән тырыш, эшкә әрһез, уңган булып үсә. Совхозда мал караусы, агас остаһы булып та эшләргә тура килә уга. 1955 елда атайыбыз безнең кадерле әсәебезне Галия Бану Әхмәт кызын осратып, гаилә корып җибәрәләр. 5 балага гомер бүләк итеп, тәрбияләп, кеше итәләр. Кызганыска каршы улдары Ягәфәр яшьлегенә кара кайгыларга халып, был якты дөньялардан китеп барды. 74 яшендә без әсәебезне лә югалттык. Авырып киткән соң атайыбыз матур итеп караны, кадерләп һуңгы юлга озатты. Бик юкһынабыз, һагынабыз әсәебезне, авыр тупрактары еңел булһын. Ошо югалтуларга атайыбыз һыгылып төшмәне, башын әймәне, тырышып дөнья көтә. Без уны һагынып кайтабыз. Безне кылас яеп каршы ала, фатихалар биреп озатып кала. Кадерле без, һине ысын күңелдән юбилеең менән кайнар котлайбыз. Һиңә киләсәк тормышыңда корыс тайныклы һаулык, Агыйдел елгаһындай озын, бәхетле, бәрәкәтле гомер юлы кисереүеңне теләйбез. Әлегеләй безне шатландырып, изгелектәр күреп кенә яшәһәң ине. Дөнья мәшәкатен еңә килдең, бирешмәнең кырыс елдәргә. Тырышлыгың, эшкә ихласлыгың хүрелмәһен гомергә. Безнең өсөн мәңге кадерле һин. Ходай кушһын бергә яшәргә. Йер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Иң изге теләктәр менән Ырымбур калаһында яшәүче кызың Мәрвәр, кияүең Ирек, Мәләвездә гомер кисереүче кызың Гәүһәрия, кияүең Фатих, Күгәрсендә яшәүче улың Гүмәр, киленең Гөлнара, Ырымбур өлкәһенең Татар Каргалыһында гомер кисереүче кызың Разия, кияүең Ялил һәм барлык ейән-ейәнсәрҙәрең. Хөрмәтле Әхмәт Шәриф олатай, юбилейығыз ҡотло булһын. Балаларығыҙҙың изге теләктәренә без дә ҡушылабыҙ. Киләсәк көндәрегеҙҙең яҡты, ғүмерегеҙҙең оҙон булыуын теләйбеҙ.